Сыргызымда оргадан кирмеди. Оскарак чыгыза колурсун. Да, стоп. Альберт, көпчүлөрсүн эттесин. Газа закрываем. Падаем на счет 3. Раз, два, 3. Следующий желающий флаг. Туда больше зорды. Еще раз. Кыталар алсын. Тамышсыз менен. Sen dilememiz güne dolar mı? Яратышмысың мында. Газа на счет 3. Раз, два, 3. Sen yarayım anlar tabii. Ярый, Донис. Сейчас тем более. Өзім тұтырға басайын. Раз, два, 3. Есть еще желающие, кто попробует себя в этом довериться? Альберт. Дайте Альберт, дайте. Şöyle Куда мы? Так, на этом пока у нас все. Biz ko'pni tushirsak-da sen uni shomalaysan. Daha iki kolun tip değiştirsin değil mi? Anında pozunu attın sen. Büyüklük, urtaşa büyüklük ne? Yok, urtaşa büyüklük uzunluk kabul ediyorsunuz yine. Bir urtaşa bir kişiye santimetre doğru girer çürü. Ya sen kurunçada kurunçada gibi. Sen şuraya getireyim mi tabii koyatırız. Начали. Первое движение. Абсолютная тишина. Повторяйте. Повторяй за ним же. Вот та рука у тебя должна также повторять. Все, стоп. Второе движение. Показывай, что он должен делать. Hayırlı iş yamanan varazana muharatar kız ol. Buna Aynur ile Albert bilen inisiyatifle çıktılar. Aile yaşlarını jeyip mal parlamentinde Rajitviş bizden sürketip jibirdi. Azırak uzlaşıra, tanışıra gerekti. Şimdiden de bu gerekli bir devletine gireyim. Biz любой Қазанға жиылышқа, бірақ кеңешмей қалса, баштан ашасы қазір жылытып алды, ондан соң ішке кіріп кетуде көңілдірек. Но ел баштандаған әлі, олға таба мен жайтып жылынып әйбәтті башлағаш, сіздіңінде башта ой фикірлер ел дәуірінде яңадан яңа ештерге керекті фикірлер толып тұрар деп айтасы келе. Біз енді үсиятымызда ол фикірлерін сіздің білен бірге ортаға салып Хәлеттерге һәм яшьләргә тагында уңайрак, кулайрак мөхит тудыра иш кирди әйтәсе килгәнгә. Безнең инде менә алда шулай планнар бар, әнә шулай. Безнең хәзер Сабантуй спорт комплексында җыелып уже бер кичтә әзрәк командаларга бүленеп инде теманы обсуждайтып андай фикерлер де бар. Біздің енді төп тема пока алдағы елға Сабада яшьләр үзәге. Ол енді елдан ел қойыра. Қазір енді біздің теге хыяллар шең баша, уже ахыры күренә башлады дисәк тә була. Төрле программалар. Нидерләр шитеп барабыз. Менә экспертиза дигән әйбер чыкты. Уже безгә заключение бирделәр. Менә ул АТХ зданиесендә дигәндә, может теге җибермичә Зүргә ремонтларга хәзер без инде безнең берничә идея бар. Ул булай булырга тиеш дигән. Сезнең менә шуны идеаль формага китереп, яшьләргә кирәкле объект итеп ясау шулай безнең бурыч инде. Ну, яшьләр парламентының эшләгән эшләрен Айнур даими таныштырып тора. Чыннан да бу кирәкле орган булды. Республика белән төрле проблемалар күтәрәләр. Соңгы проблема жилье белән бәйле дип аңлыйм мин. Жилье? Ул мәсьәләдә наверняка чишелеш табып.
Шуңа күрә хәзер инде тем более яшьләрнең дә 30-дан 35-кә күтәрделәр яшен. Хәзер полный тагын 5 ел йөри аласыз. Без әле саба яшьләре дип, республика яшьләре дип шуңа күрә алга таба эшләргә инде. Менә Марат әни бәлки әйтеп киткәндер. Кызыксынсагыз, бүгенге көндә Саба агроклиенты базасында WorldSkills дип ишеткән булсагыз, менә шуның бер өлеше бүгенге көндә иртәгә дә була, 30-да булачак. Шуның бер өлеше бар. То есть бүгенге көндә бөтен Россиядән җыелган балалар, яшьләр анда шушы роботлар белән ничек уста управлять итәргә, алар белән ничек эшләргә, менә шул усталыкларын күрсәтәләр. Ну, студентлар булса инде үткән студентлар кергән барысында, инде кемдер хәзерге моментта студент булмаса, кайчандыр булган, шуңа күрә барыбызга да якын бәйрәм. Аннан соң инде 30 көнне безнең булачак чоң ярышлары, анда сезне көтеп калабыз. Бәлки волонтер буларак, бәлки катнашучы буларак, бәлки просто зритель буларак, шуңа күрә анда үзегезне шулай күрсәтә аласыз. Төрле яктан әйтәсе килә. Районда чаралар үткәреп торабыз. Безгә инде кирәк сездән тәгълим. Безнең күбрәк кеш бара. План нигезендә, шаблон нигезендә. Менә хәзер төзибез без алдагы 3 еллыкка яшьләр сәясәтенең стратегиясын. Без аны глава каршында, район башлыгы каршында, министрлык кешеләре каршында и монда мәгариф бүлеге, культура бүлеге, башка заинтересованный оешмалар каршында без аны презентовать итәчәкбез. Монда да сезнең фикерләр, идеялар кирәк. Без монда инде кыска S форматта өйрәтмәс дим. Bir 20 кеше җыелып, аны нинди направление булырга тиеш икәнен абсурда әйттек. Менә шуны хәзер итеп ясап бетереп, ул без эшләгән стратегия бер әйбер, общий эшләгән стратегия, яшьләргә кирәкле стратегия, анысы икенче, менә ул шундый булырга тиеш дип күзаллыйбыз инде. Алда менә шушы февраль аенда ул эштә безнең күздә тотыла. Шуңа күрә тәкъдимнәр язылса, без һәрвакыт ачык, сездән тәкъдимнәр калабыз. Яшып, инде чыннан да мәгънәле кирәк эш була икән. Район җитәкчелеге дә каршы килмәс, инде без только за аларны эшләргә. Ну, кыскача шушы парламент инде мин кичәне радиода сөйләп киттем. Яшьләр сәясәте өлкәсендә 20-нче елда төп вакыйга дип атадым мин аны. Ул чыннан да шулай. Бу инде башта инде оештырганда bu tağın bir açıklığı nidikine kararları, hazır indi. Şimdiden da sizin yerden bilen, sizin buluşluk bilen Yaşlar Parlamenti statuslu organlar ile var. Onu işlerler, onu görürler. Şuna göre özünüzün fikirlerini, dileklerinizi, yaşlardan bulan fikirlerini, yaşlardan bulan dileklerini bunda jitkirge gerek. Hem şunun negizinden biz alga tabi şalbarga tiyеш. Kıskaça aytası kelген сөз шу. Барыбызда сау-саламат болайық. Мында қойы шекілі ақсақалдар бар деп айтар керек. Ауыл жердегі башлар неше тапқыр шесеңіз? Неше тапқыр? Yok, 5 yıl var da